Сәлем, сәяхәт итү димәк яшәү деген Ханс Кристиан Андерсон. Килешәсеңме? Сәяхәтебезне дәвам итәбез, достым. Бүген кая юнәләбез дейсеңме? Хәзер барысын да белерсең. Илебезнең табигаты искиткеч матур. Без синең белән бөтен дөнья табигать мирасы объектларының берсе булган Байкал күле белән танышачакбыз. Байкал Россиядә, Иркутск өлкәсе белән Бурятия Республикасы шигендә урнашкан. Синең Байкал Россиянең энҗе бөртеге дигәнне ишеткәнең бармы? Күлнең суы бик чиста. Шуңа күрә аны энҗе бөртеге белән чагыштыралар да. 30 метр тирәнлектәге күл төбендәге балыкларны рәхәтләнеп күреп була. Күлнең узынлыгы 636 километр. Ул ярым ай формасында. Киңлеге 25 километрдан 80 километрга кадәр. Достым, күз алдыңа китер әле. Сулыкның майданы якынча Бельгия, Нидерланд, Дания кебек илләрнең майданына тигез. Байкал сүзе төрки телләрдән тәрҗемә иткәндә бай күл дигәнне аңлата икән. Нәрсәгә бай соң ул дип уйлыйсыңмы? Достым, мин бай күлебез турында кызыклы фактлар тупладым. Хәзер сине дә алар белән таныштырырмын. Байкал күле планетабызның иң чиста күле дип санала. Күлдәге суны алдан эшкәртмичә дә эчеп була. Байкал күле дөньядагы иң тирән күл икәнен мин сиңа сөйләгән идем инде. Хәтерлисеңме? Аның иң тирән ноктасы 1642 километр. Ул күп диңгезләрдән тирәнрәк. Байкалга 300дән артык елга кушыла. Әмма бер Ангара елгасы гына агып чыга. Байкал турында халык телендә шундый легенда яши. Байкал әтинең 300дән артык елга уллары һәм бердән-бер кызы булган. Кызының исеме Ангара икән. Уллары барысы да суларын әтиләренә койганнар. Аның суларын арттырганнар. Ә менә Ангара кызы Енисей елгасына гашык булган һәм әтисенең суларын Енисейга ташыган. Әтисе Байкалның моңа ачуы чыккан һәм кызына зур кыя кисәге ыргыткан һәм каргаган. Бу кыя Шаманташ дип аталып Ангара итәгенә урнашкан һәм елганың башы булып санала. Я, достым, бу легенда сиңа ошадымы? Байкалга инде 20 миллион яшь. Шулай да ул иң яшь күлләренең берсе булып санала. Күл бүтән сулыкларда очрамый торган фауна төрләренә бик бай. Мәсәлән, Байкал чуртаны Байкалда гына яши. Сирәк очрый торган үсемлекләрнең 3тән 2се дә Байкалда гына очрый. Чыннан да бик бай күл бу. Шулаймы, достым? Байкал суы бик салкын. Хәтта бик кызу җәй айларында да 9-10 градустан югары җылынмый. Байкалда гаҗәеп тюлень, Байкал нерпасы яши. Аларның монда ничек килеп эләккәннәре әлегә билгесез. Ләкин алар Төньяк Боз океаныннан Енисей һәм Ангара елгалары аша күченеп килгәннәр дигән фаразлар яши. Күлнең үз бәйрәме бар. Ул сентябрьнең 2-нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Байкалда штормнар еш күзәтелә. Кайбер вакытларда дулкыннарның биеклеге 45 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Белемлекнең шиге юк дигәннәр борынгылар. Әлеге мәгълүматлар сиңа белемнәреңне арттырырга ярдәм итәр дип ышанам. Бүгенгә сау бул, достым. Очрашырбыз.